бөтен дөнья татарча яза. Шул исәптән Истанбул татарлары да татарча язырга җыелды. Бу бары тик татарча диктант, татарча инша язу гына түгел. Бу безнең телебезне саклап калуга, телебезне яшәтүгә, телебезгә игътибарны арттыруга хезмәт итә торган күңелле бер чара. Бу чарага бөтен кеше дә игътибарлы булсын иде. Бу безнең өчен, милләтебез өчен мөһим чараларның берсе. Саумысыз, аккошлар! Тагын бер ел үтте. Май урталарында без тагын авылга ялга кайттык. Әни белән исәнләштек, чәй эчтек тә урманга киттек. Ямьле яз көнендә ничек өйдә утырасың? Көн буе өчәүләп урманда йөрдек, умырзая җыйдык, кошлар сайравын тыңладык, рәхәтләнеп ял иттек. Түгәрәк аланга барып чыктык, аның тирә-ягына яшь агачлар утырткан идек, шуларны карадык. Без, яшь имәннең төбен йомшартып, яфракларын сөртеп торганда, Олы күл ягыннан кинәт кенә калын һәм яңгыравыклы аккош тавышы ишетелде. Хәзерге вакытта инде Төркиядә татар диктанты уза. Бу инде диктант Истанбулда гына түгел, Измирда да, Искешехирдә дә, Анталиядә дә, күп Төркиянең күп шәһәрләрендә узачак. Бу чараны оештыручыларга зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Алдагы көннәрдә дә шундый чаралар кабатлансын иде. И туган тел, и матур тел, Әткәм-әнкәмнең теле, Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Әлбәттә, бик мөһим, файдалы, кирәк булган әйбер. Алдан да ясалган булса иде, тагын да әйбәтрәк булыр иде. Суна калып башланса да, әйбәт, тагын бәлки ай саен ясарга тиеш. Менә җыелышлар өчен бер сәбәп булыр иде. Яшьләр бер-берләрен күреп танырлар иде, татарча сөйләшә башларлар иде, татарча яңадан яңгыра башлар иде. Татарстанны белмим, ләкин Төркиядә шуңа кирәк бар. Бүгенге көндә Төркиядә, Анкарада Урта Дуэ техник университетында укыйм. Бүгенге диктантыбыз бик күңелле үтте. Язу буенча минем, минемчә җиңел булды. Бөтен бу чар үткәрелгән чараларны безнең өчен файдалы дип уйлыйм мин. Һәм һәр елны да бөтен Татарстан тарафыннан татарлар арасында бөтен чараларда катнашырга тырышам һәм үзебезнең дәрнегебезне бергә бергә булырга тырышам. Без Төркиядән һәм без татарча яздык. Өзек укыячакмын. Өч тапкыр укыячакмын. Беренче тапкыр тыңлыйсыз һәм ишарәт билгеләренә диккать итәсез. Икенче тапкыр әкрен укыйм, яздырам сезгә. Өченче тапкыр тагын бер укып чыгам, сез дә язганнарыгызны тикшереп карап чыгасыз. Шуннан соң кәгазь битләрен җыеп алам. Тагын бер шәй Бер әйбер әйтәсем килә. Ялгыз исемнәр, өзәл исемнәр. Метиндә өзәл исемнәр бар. Төркчәдә örнәген Урал дагы. Урал ve dağı kelimesi ikisi de büyük harfle yazılır. Ama Tatarca Ural dağı, Ural kelimesi büyük harfle, tavı küçük, küçük harfle yazılır. Bunlara lütfen dikkat edin. Benim teneffüsüme dikkat edin. Tamam mı? Başlayalım. Без татарча язабыз! Bugün Eskişehir Kazan Tatarlar Cemiyeti'nde diktat uzdırdık. Tatarca yazıv. Бик шат булдым. Бу көнгә кадәр бу диктантны уздырмаганыбыз өчен хәзер кайгылыбыз. Моннан соң да мондый диктантлар күбрәк булса иде. Менә татарча белмәгән кешеләр яңадан татарча өйрәнәләр, язарга өйрәнәләр. Безнең өчен бик әйбәт була бу диктант. Хәзер менә безнең мондагы мөһаҗир татарлар татарчаны оныта бара инде. Яшьләр бигрәк татарчаны онытырга башладылар. Бу диктант кебек чаралар татар телен тагын терелтер дип уйлыйм. Монда татарча язарга өчен җыелыштык. Сара безгә сораулар сорады. Шат булдык. Bugün 19 10 2019 Eskişehir Tatarları Kültür Yardımlaşma Cemiyeti'nde bugün diktat yazması için tapıştık. Bunları Tatarlar bile. Bunda eski Tatar yazmalarının, eski ekiyetlerini eski aldık. Bir heybet oldu. Türkiye'de bazı şehirlerde de yasaldı. Birge birge işledik. Tagın eli her yıl bunu diktat yazı tağı heybet bulur. Hepsi rahmet sizge. Менә хәзер Eskişehir'de Eskişehir Kazan Tatarları Kültür Üyü'nde Tatarca diktant yasadık. 60 kişi falan, 60-70 kişi mında keldi. Diktant bik matur buldu. Tatarca yazarga Latin bile yazdık ama bunda tuganlar, bunda yaşavçı Tatarlardan diktant yasadık biz. Tigi bunda okuçu, bunda konak bulup kelgenlerini çakırmadık. Biz bunda yaşavçı Tatarlar bulup diktant yasadık. Tatarcanı unutmayça, Tatarcanı bizden sonraki nesillerge taşlar için Tatarca tilini unutmazga uğraşamız inşallah. İnşallah eli bulay faaliyetlerimiz olacak. Tatarca kurslar da veririz biz. Şifrelerinizi Matur olacak inşallah. Şulay cıyılarız. Herkese köp selam.